Мухаммад Аллаһның илчесе шәһадәт сүзләре нәрсәне аңлатасың? Бу сүзләр бездән нәрсәне таләп итә? Хәзер әйдәгез шуларны карап китик. Машалла, менә бу бик мөһим нәрсәне карап китәбез. Һәм менә үзегез хәзер сорау биреп утырыгыз инде, мөхтәрәм җәмәгать. Менә шушы нәрсәдә менә бу шәһадәтеңне Аллаһ Тәгалә кабул итәме икән дип. Беренчесе, ягъни Мухаммад Аллаһның илчесе шәһадәт сүзләренең шартлары түбәндәгедән гыйбарәт. Беренчесе, Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән барлык сүзләренә дә ышану. Истә калдырыгыз. Ятлыйсыз моны һәм миңа экзамен бирәсез. Беренчесе, Пәйгамбәребезнең әйткән барлык сүзләренә дә ышану. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән барлык сүзләренә дә һич икеләнмичә ышанырга кирәк. Әле ул гына түгел, син аның сүзләренә үзеңнең сүзләреңнән дә артык ышанырга тиеш. Аллаһ субханаһу ва тааля булай дип әйтә: "Иннаху ла хаққун мисла ма аннакум тантиқун." Дөреслекдә бу, ягъни вәгъдә ителгән нәрсәләр һич шиксез сез сөйләшкән кебек үк хак нәрсәдер ди. Дөреслекдә бу сез сөйләшкән кебек үк хак нәрсәдер ди. Бу Az-Zariyat surәсе 23-нче аят. Нәрсә дигән алта бу? Ягъни син ни дә булса сөйләгәндә авызыңнан сүзләр чыкканына ышанасыңмы? Менә син нәрсәдер сөйлисең. Син менә мин сөйлим. Минем авызымнан сүзләр чыга. Мин шуңа ышанаммы? Нәрсә торасың белмим дип. Менә син нәрсәдер сөйлисең. Син авызыңнан сүзләр чыкканына ышанасыңмы сөйләшкәндә? Ышанасың бит инде. Ну хак бит инде. Точно 100% синең авызыңнан сүзләр чыга. Шулай бит? Бер төрле шикләнү бармы? Юк, әлбәттә. Менә бездә шулай ук. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән сүзләренә бер дә шикләнмибез. Һәм ул сүзләрнең хак икәнлегенә инанабыз. Әле ул гына да түгел, беренче бон мөселманнары Аллаһ илчесеннән ишеткән нәрсә үз күзләрен белән күргәнгә караганда да ачыграк дип әйтә торган булганнар. Ихтибар итегез. Барлык сүзләренә дә ышанырга кирәк дидек. Әмма бик тә мөһим өстәмә кертергә кирәк. Дөрес юл белән хәбәр ителгән сүзләренә ышанырга тиешбез. Чөнки безнең белән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям арасында хадисне җиткерүчеләр чылбыры бар. Ул чылбыр сәламәт булырга тиеш. Аларны тикшерү белән махсус галимнәр шөгыльләнә. Ул галимнәр хадисне җентекләп тикшергәннән соң дөрес дип әйтсәләр, без аңа ышанабыз, кабул итәбез, иярәбез. Менә әлхәмдүлилләһ, мөхтәрәм җәмәгать, менә Аллаһ Тәгалә менә шуны безгә салды, әлхәмдүлилләһ, йөрәгебезгә салды. Менә нинди дә булса хадис җиткергән очракта, үзебез яисә нинди дә булса хадисләр белән тикшергән очракта без бик игътибар итәбез. Хадис галимнәре моны сахих дип әйтте микән? Менә игътибар итсәгез, менә нинди генә хезмәт укымыйк, шул хезмәтне укыганда бу хадисне мәсәлән Абу Дауд китерә, фәләнче номер, һәм соңына әйтәбез, әлеге хадисне Әл-Хаким, Абу Дауд, Әт-Тирмизи, Имам Бухари, мәсәлән, Имам Мусли сахих дип әйткән. Шундый галим, мухаддис галим моны хасан дип әйткән дип әйтәбез. Ягъни, менә шушы хадисләрне галимнәр тикшергәннәр һәм моны раслаганнар. Дөресме бу? Дөрес түгелме? Һәм менә бу Әхлүс-Сунна вал Җамааның аерылып тора торган билгесе. Бар нәрсәне дә хадис дип сөйләп бирми. Пәйгамбәрбез булай әйткән. Менә шулар арканда субханалла күпме ялгышларга кирип китәләр, күпме адашларга кирип китәләр. Менә Сираҗ кардәш без сөйләгән иде бер хәл. Бер террорист була субханалла, менә шул алдакчыларның сүзләренә ышанып, бомба шартлата бу. Ләкин теге бомбасы шартлап нитми, зур шартлап алмый, бу үзе бик нык яна, бик нык хәрәкәтләнә инде. Ну җәрәхәтләнеп бетә инде, янып. Һәм шул больницада моның янына инде киләләр, шейхлар киләләр, моңа теге насихат кылалар, интәләр. Һәм сорыйлар моннан: "Син нәрсәгә шулай эшләдең дип?" Менә әйт, Пәйгамбәребезнең шундый хадисе килә ди. Теге шейхлар да: "Соң ди, улым ди, үскәнем ди, бу бит ди, ялган хадис бит бу ди. Теге шуны үтергә шартлатыгыз, нәрсәгә җәннәткә керәсең. Соң ялган хадис бит бу, улым" диләр теңә. Аңлатып бирәләр. Һәм теге субханалла елый башлый ди теге. Акыра елый башлый. Шушы ялган хадис аркасында тормышымны харап иттем ди. Шушы ялган хадис аркасында тормышымны харам иттем. Теге мискин инде ихлас булган, инде үзенчә күрә, инде ислам динен таратам дигән булган. Ләкин инде бер ядначар кешеләр, ахмак кешеләр килеп моның хисләрендә уйнаганнар.
Менә шулай гамәл кылган, Аллам сакласын. Бу бер мисал гына, һәм башка мисалларда бик күп мөхтәрәм җәмәгать. Шуңа күрә дә хадис җибәрәләр икән, Бухари, Муслим килә икән, сүз дә юк, без моны тикшереп тә тормыйбыз. Булар 100%. Башка хадислар килә икән, без моңа нитә кирәк? Бу сахих хадисме соң? Инде галимнәр моны сахих дип атаган, тикшерергә кирәк. Чөнки билгеле булган зур җинтыкларда да, Абу Даудта, Тирмидидә, анда да бар сахих дөрес булмаган хадислар. Дәвам итәбез. Аның саллаллаху алейхи ва саллям сүзләренә каршы үзеңнең акылыңны, фаразларыңны, нинди дә булса күз аллаларына куярга тиеш түгелсең. Ятлагыз. Аның сүзләренә каршы, пәйгамбәребезнең үзеңнең фаразларыңны. Мин шулай уйлыйм, минем уйлавымча булай, үзеңнең күз аллаларына куярга тиеш түгелсең. Әгәр дә бары тик акылың раслаган нәрсәләргә генә ышанасың икән, димәк, син чынлап торып иман китергән кеше булып исәпләнмәячәксең. Бу очракта син туры юлдан баручы түгел, үзеңнең нәфесеңә иярүче буласың. Аллаһның илчесенә саллаллаху алейхи ва саллям хакыйкый рәвештә ышанган кеше, әгәр дә аңа Аллаһ илчесеннән саллаллаху алейхи ва саллям дөрес булган хадис килсә, ул без тыңлыйбыз, без иман китердек, без ышанабыз дип әйтә. Әгәр дә берәү Аллаһның илчесеннән саллаллаху алейхи ва саллям хәбәр ителгән хадискә карата, ничек инде? Ничек алайсың әле бу? Бу акылга сыймый, уму непостижимо. Беренче тапкыр ишетәм, мондый нәрсәне бөтен нәрсә ишеткән юк. Безгә болай өйрәтмәделәр, мондый нәрсәне безгә хәзрәтләр әйтмәде дип әйтсә, ул кеше чынлыкта хакыйкый рәвештә иман китергән булып исәпләнми. Шуңа күрә дә безнең күңелебездә үз акылларын пәйгамбәребезнең саллаллаху алейхи ва саллям сүзенә каршы куючыларга карата курку хисе дә бар. Бер нинди шик тә юк. Аларның, ягъни бар кешеләрнең акылларында кимчелек бар. Әгәр дә алар бары тик акыллары ризалашкан нәрсәләрне генә кабул итсәләр, ул чагында андый кешеләр чынлап торып Аллаһның илчесенә саллаллаху алейхи ва саллям иман китергән булып исәпләнмиләр инде. Бу кешеләр пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям хакында ул Аллаһның илчесе дип шаһадәт китермиләр. Аларның бу шаһадәтләрендә кимчелек бар. Аңлашылдымы? Менә без Ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах дип шаһадәт китерәбез икән, иң беренче син нәрсәне аңларга тиеш? Пәйгамбәребезнең әйткән барлык сүзләренә дә ышанырга тиеш. Пәйгамбәребезнең барлык әйткән сүзләренә ышанмаган икән, без ничек ышанабыз бүген? Пәйгамбәребезнең хадисләре, сахих хадисләре. Әгәр дә син моңа ышанмаган икән, кире кактың икән, димәк синең Ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах дигән сүзләрең Аллаһ Тәала кабул итми. Син камил итеп иман китердең, иман китермәдең булып санала. Күпме мусульманнар, субханалла, менә шушы бәләдә бүгенге көндә. Сез моны үзегездә күргәнегез бар, ишеткәнегез бар, мисаллар китермибез. Әйтеп торасың, пәйгамбәребез әйтте, имам Бухари китерә, имам Муслим китерә дип. Юк, субханалла. Кабул гына итмәй бит. Үзе Ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах ди, субханалла. Шуңа күрә дә Шейх Утәймин әйтә, үз акылларын пәйгамбәребезнең сүзенә каршы куючыларга карата курку хисе дә бар бездә ди. Аллаһу алам, ул кеше мусульманмы, юкмы? Аллаһу алам. Без әйтмәйбез ул кеше кафир дип. Дөрес аңлагыз. Ләкин курку хисе бар ди, галимнәр әйтә. Аллам сакласын, Аллаһ Тәала кабул итмичә, менә шушы шаһадәтне кабул итмичә ул иман китермәгән булып исәпләнү бар. Икенчесе, пәйгамбәребезнең саллаллаху алейхи ва саллям әмерләренә буйсыну. Аллаһ субханаһу ва тааля Әл-Ахзаб сурәсенең 36-нчы аятында булай дип әйтә. Якынча мәгънәсе: Аллаһ һәм аның илчесе бер эшкә хөкем чыгарганнан соң, мөмин ир белән мөминә хатын-кызның бу хөкемне читкә куеп, үзләре теләгәнне сайлау ихтияры юк. Машалла. Әл-Ахзаб сурәсе 36-нчы аят. Тагын Аллаһ һәм аның илчесе бер эшкә хөкем чыгарганнан соң, менә Аллаһ Тәала һәм пәйгамбәре шулай дип әйтте икән. Шуннан соң син моны ишеттең икән, нәрсә ди Аллаһ Тәала? Мөмин ир белән мөминә хатын-кызның бу хөкемне читкә куеп, үзләре теләгәнне сайлау ихтияры юк, ди Аллаһ субханаһу ва тааля.
Әгәр дә син Мөхәммәд Аллаһның илчесе дип шаһадат китерәсең икән, ул чагында аның әмерләренә бер сүзсез буйсынырга тиешсең. Кайбер кешеләр кебек, бу әмер ваҗибме соң, әллә мустахабмы дип сорарга кирәк түгел. Яни ваҗиб дигән нәрсә инде фарыз, һичшиксез үтәлергә тиеш нәрсә. Мустахаб дигәне үтәмәүгә караганда эшләү хәерлерәк, эшләсәң әҗр аласың, үтәмәсәң гөнаһ булмый. Яни сөннәт диләр, фарыз, сөннәт. Син болай дип сорарга тиеш түгел. Бүгенге көндә күп кешеләр шундый сорау бирә. Мондый сорау кире кагылырга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларга ни дә булса әмер иткәч, Аллаһ аларның барысыннан да разый булсын. Алар, эй Аллаһның илчесе, синең бу әмерең ваҗибме соң, әллә мустахабмы, ягъни бу фарызмы соң, бу сөннәтме соң дип сорамаганнар. Юк, алар аңа артык сорау бирми буйсыналар һәм ышаналар. Шуңа күрә дә без шундый сорау бирүчегә, син сорау бирмә, үтә дип әйтәбез. Син бит Мөхәммәд Аллаһның илчесе дип шаһадат китерәсең. Шулай булгач, сиңа нәрсә әмер ителгән, шуны үтә. Аңладыгызмы? Әгәр менә пәйгамбәребездән менә шулай килде дигән, бу фарызмы, бу сөннәтме дип сорама, үтә. Әгәр дә инде берәр кеше, берәр мәсьәләдә Аллаһ һәм аның илчесенең саллаллаһу алейхи ва саллям әмеренә каршы килеп, нидер эшләгән булса, яисә нәрсәдер онытылып китеп, нәрсәнедер эшләмәгән булса, ялгыш эшләгән булса, ул чагында аның бу әмер ваҗиб идеме, әллә мустахабмы дип сорарга хакы бар. Ни өчен? Чөнки әгәр дә бу әмер фарыз булып, ул кеше моны үтәми калган булса, ул чагында ул тәүбә итәргә тиеш, һәм моны үтәргә тиеш. Әгәр дә әлеге әмерне үтәү мәҗбүри булмаган булып, бу кеше аны үтәмәсә, бу очракта гөнаһ юк. Мисал өчен, бер кеше нәрсәдер, Аллаһның ниндер бер әмере булды, пәйгамбәребезнең бер әмере булды, һәм буны үтәми калды. Һәм соңыннан бу субханалла исенә төште, иттеме? Ах, машалла, мен шундый нәрсә иштем, үтәми калдым, һәм бу гыйлем әһленнән сорый. Менә мен шундый нәрсәне эшләмәдем, үтәмәдем. Миндә гөнаһ бармы икән? Миңа нәрсә эшләргә микән? Дип бу хәзер. Һәм бу, мәсәлән, галим әйтә. Әгәр бу фарыз булган булса, теге гыйлем әһле әйтә, әйе, бу фарыз гамәл иде ди. Син моны кире эшлә ди, һәм тәүбә ит, Аллаһ Тәгаләдән гафу сора ди. Әгәр бу фарыз булмаган булса, теге гыйлем әһле әйтә, эй кардәшем ди, курыкма, борчылма ди, бу фарыз гамәл түгел иде ди. Менә бу син нәрсәне эшләми калгансың, моның өчен син гөнаһ алмыйсың ди. Бу сөннәт гамәл генә иде ди, ләкин киләсе очракта менә шушы гамәлне эшләргә тырыш инде ди. Чөнки шуны эшләп син Аллаһның әҗрен аласың ди. Ләкин борчылма, менә шул эшләмичә калдыргансың, бу сөннәт генә иде, моның өчен сиңа гөнаһ юк дип тынычландыра. Менә бу очракта синең сорау бирергә хакың бар. Бу фарызмы соң, бу сөннәтме дип. Асылда пәйгамбәребездән нәрсә ишеттең, саллаллаһу алейхи ва саллям, тот та эшлә. Өченчесе. Так, без бүген җитешәбез микән, машалла. Әгәр сарышабыз, сизгидне һәр карап чыгарга, белмәскә. Өченчесе, Мөхәммәд Аллаһның илчесе дип шаһадат китерәсең икән, син пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям тыйган нәрсәләрне калдырырга тиеш. Бер дә шикләнмичә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям тыйган нәрсәләрдән ярак булырга кирәк. Моның хакында Куранда әйтелмәгән бит дип әйтү һич тиеш түгел. Шушы сүзне әйткән кеше үзен һәлакәткә илтә. Шуңа күрә дә без сөннәттә хәбәр ителгән һәр нәрсәгә буйсыну һичшиксез мәҗбүри булырга тиеш, чөнки Куранда аңа, ягъни сөннәткә иярергә әмер ителгән дибез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безне моның хакында Куранда әйтелмәгән бит кебек сүзләр хакында күптән кисәтеп куеп булай дигән. Миңа сезнең берегезне дә мондый халәттә очратырга язмасын. Аңа миннән булган нинди дә булса әмер яисә тыю хәбәр ителгән вакытта, ул яткан урынына таянып, ягъни тәкәбберләнеп, белмим, Аллаһ китабында нәрсә таптык, менә шуңа иярәбез дип әйтә ди. Әлеге хадисне Абу Дауд китерә 46-дан 45, Әт-Тирмизи 26-63, Ибн Маҗа 13, һәм бу Сахих әл-Җами хезмәтендә килә 71-72. Ягъни, Куранда нәрсә тапканбыз, шуңа иярәбез. Нәрсәне тапмаганбыз, аңа иярмибез, дип әйтә бу кеше. Шуңа күрә дә без Аллаһ илчесеннән саллаллаһу алейхи ва саллям хәбәр ителгән бар нәрсә дә Куранда да килде дибез. Чөнки Аллаһ аңа иярегез, ягъни пәйгамбәргә иярегез дип әйтә. Бу Әл-Ағраф сүрәсе 158-нче аят.
Аллаһның бу сүзләре Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям барлык сөннәтен үз эшенә ала. 4-нче шарт. Син Мөхәммәд Аллаһның илчесе дип шаһадат китерәсең икән, кемнең дә булса сүзләрен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләреннән өстен куйма. Менә бу супер вирус бүгенге көндә күп мөселманнар арасында, машалла. Шулай ук бөек имамнарыбызның сүзләрен Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләреннән өстен куярга ярамый. Чөнки һәммәсе дә, хәтта имамнарыбыз да Аллаһ илчесенә саллаллаһу алейхи ва саллям иярергә тиешләр. Амалар үзләре шулай дип әйтеп калдырды, субханалла, безнең имамнарыбыз, хәтта имамыбыз Абу Ханифаның да билгеле сахих сүзләре бар. Әгәр сахих хадис күрәсез икән, шуңа иярегез, ул минем мәзһәбем булыр дигән. Шейх Утаймин дәвам итеп әйтә. Әгәр син берәрсенә Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям шулай дип әйткән дип хадис китерсәң, ул сиңа җавап итеп, әмма фәлән имам, ягъни хәзрәт, устаз булай дип әйтте дип җавап бирә. Ни кадәр котышкыч шулай дип әйткән кешенең сүзе. Моның ише сүзләр бик куркыныч, чөнки кем булуына карамастан башка мәхлукатларның сүзләрен Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләренә каршы куярга һич тә ярамый. Шуңа күрә дә хаҗ йоласын башкару мәсьәләсендә кайбер фикер каршылыклары килеп чыккач, Абдуллаһ бин Аббас радиллаһу анһума кешеләргә булай дип әйткән. Әйдәгез хәзер Абдуллаһ бин Аббас белән дә танышып китик. Кем ул Абдуллаһ бин Аббас? Әлегә аның сүзләрен укып биткәнче. Абул Аббас, Абдуллаһ бин Аббас бин Абдул Мутталиб бин Хашим әл-Кураши. Аллаһ илчесенең саллаллаһу алейхи ва саллям абыйсының, ягъни әтисенең бер туганы булган абыйсының улы, Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям туганнан туган әнисе була. Өммәтебезнең зур галиме, Куръанны тәфсир кылучы бөек сахаба. Ул Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәгә һиҗрәт кылырга 3 ел кала туа. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям аны динне аңлаучылардан булсын дип Аллаһтан дуга сораган. Шуңа күрә дә ул бик күп гыйлем туплаган һәм шуңа омтылган. Ул Пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва саллям 1660 хадис тапшырган. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям вафат булганда, ул балиглык яшенә ирешеп кенә килә торган булган. 13-14 яшь кенә булган, машалла. Гомере азагында сукрая. Хижри исәп белән 68-нче елда Таифта вафат була. Аллаһ аннан разый булсын. Менә Абдуллаһ ибн Аббас тормышының соңгы көндә бул сукрая. Һәм шулай ук Абдуллаһ ибн Умар да сукрая картаймыш көнендә. Менә ул нәрсә дип әйткән. Менә хаҗ мәсьәләсендә фикер каршылыклары чыга да, һәм ул булай дип әйтә кешеләргә. Тагын аз гына ди. Һәм менә шушы әйткән сүзләрегез өчен газап буларак сезнең өстегезгә күктән ташлар ишелеп төшәр дип куркам. Мин Аллаһның илчесе әйтте дип әйтәм. Ә сез, ләкин бит Абу Бакр һәм Гомар булай дип әйттеләр дисез. Дигән. Субханалла. Игътибар итегез, Абу Бакр һәм Гомар радиллаһу анһума бу уммәтнең иң яхшы кешеләре, уммәтебезнең иң бөек имамнары. Тик шуңа карамастан Абдуллаһ бин Аббас радиллаһу анһума аларның сүзләрен Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләренә каршы куйган кешеләргә карата сезнең өстегезгә күктән ташлар ишелеп төшәр дип куркам дип әйтә. Әллә соң бу каршы килүче кешенең имамы Абу Бакр һәм Гомарга тиң була аламы? Менә, мәсәлән, ниндидер мөселман ниндидер имамга иярә. Аш-Шафиғи га иярәм минде, Имам Малик га иярәм ди, Имам Абу Ханифага иярәм ди. Монда бер нинди проблема да юк. Нинди дә булса мазһабта булуда бер нинди проблема да юк. Ләкин проблема нәрсәдә? Сукырларча, фанатикларча ияру. Менә шунда проблема. Һәм менә шушы синең имамың, мәсәлән, син Шафиғи дисең, Малики, Ханафи дисең, алар Абу Бакр һәм Умарга тиң була алаламы менә шушы имамнар? Юк, субханалла. Юк, Абу Бакр һәм Умар алардан өстендә өстек, бөек тә бөек. Субханалла. Ибн Аббас нәрсә диде?
Әле Абу Бакр белән Умарны Пәйгамбәребезнең сүзләренә каршы килгән фикерен әйткәч, субханалла, сез нәрсә эшлисез? Аллаһ газап җибәрәчәк сезгә ди. Абу Бакрның һәм Умарның сүзләрен каршы куйган өчен ди. Пәйгамбәребезнең сүзләренә каршы дип әйтә, субханалла. Мәсхаб имамлары хакында нәрсә әйтергә, субханалла. Так, безнең азан җитә бугаймы? Якынча 10 минуттан. Так, монда тагын юк җитешмәйбез, киләсе дәрестә дәвам итәбез. Шушы урында нукта куеп торабыз. Без асылда Мухаммад Расулуллаһ дигән шәһадәтнең 4 шартын карап киттек. Асылда галимнәр шушы 4 шартны атыйды, ләкин гыйлем әһелләр тагын моңа өстәмә буларак тагын икене атап китәләр. Шәйх Усаймин дә үзенең хезмәтенә китерә. Без аны киләсе дәрестә карап китербез, иншалла. Менә бүген хәзер без моңа нукта куябыз. Һәм Аллаһның рәхмәте белән уйлыйм, менә шушы алган мәгълүматтан гына да күп нәрсәне ишеткәнбездер, күп нәрсә безнең хәзер башыбызга кирип калган дип. Моңа кадәр белмәгән нәрсәләргә дә күзләребез ачылгандыр дип уйлыйбыз. Моның хакында кемнәрдер әйтергә мөмкин, субханалла, мәдрәсәгә күпме йөрим, моның хакында миңа мәдрәсәдә сөйләмәделәр дә бит. Мәчеткә күпме йөрим, дәресләр уздыралар, моның хакында миңа әйтмәделәр дә бит дип. Һәм менә шушы дәресләребез менә файдага булсын, һәм менә шушы әйткән сүзләр күңелләребезгә кирип калсын, шулар буенча гамәл кылырга Аллаһ Тәгалә җиңел әйтсен. Амин. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу